Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мин Румил Карамиев. Игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Сәнәгать зонасына юллар төзү мәсьәләсе каралачак. Моношәһәрләр үсеше фонды делегациясе Шолыда булды. Шәһәрне матурлауда һәм бизәүдә без дә катнашырга телибез. Архитекторлар берлеге әгъзалары Наил Мәхдиевка шулай дип мөрәҗәгать итте. Аларны ишеттеләрме? Лейсан Ханова ачыклады. Бразилияда Россиядан яклады. WorldSkills дөнья чемпионатында катнашкан шәһәрдәшебез Алексей Лоскутов белән хәбәрчебез очрашты. Шәһәр чисталыгы алар кулында. Автозавод районында иң яхшы сантехник һәм ишегалды җыештыручысын бүләкләделәр. Бүген Чаллыга моношәһәрләрне үстерү фондыннан делегация килде. Делегация әгъзалары шәһәрдә 4 объект эшчәнлеге белән танышты. Чаллы кызыл зонада исәпләнә, бу исә калада икътисади хәл шактый катлаулы икәнлеген күрсәтә. Кайсы проектлар федераль ярдәм алуга ирешер? Ахыры карар әлегә кабул ителмәгән. Теманы безнең хәбәрчебез дәвам итә. Шолы бүген проектларны тәкъдир итә, аларның һәрберсе ассортиментны артырга һәм яңа технологияләр үзләштергә, өстәмә эш урыннары булдырырга мөмкинлек бирә. Синтетический сапфир, Кипмастер, Синтетик сапфир, Кипмастер, Темпо заводы бу проектлар барысы да шәһәр инфраструктурасы белән бәйләнгән. Әгәр фонд аларны кабул итә икән, финанс ярдәме булачак дигән сүз. Әлеге ярдәмгә Кама металлургия комбинаты да мохтаҗ. Заводны 2016 елда эшләтеп җибәрергә планлаштыралар. Бу 1500гә якын эш урыны булдырырга, чит ил товарларына көндәшлек тутырырга мөмкинлек бирәчәк. Әмма проблемалы участоклар да бар. Сәнәгать зонасындагы юлларга ремонт сорала. Сейчас наши дороги, которые ведут к нашему проекту. Юллар бик начар хәлдә, алар елдан-ел начарлана, капиталь төзекләндерү сорала. Барлыгы 18 километр юл капиталь төзекләндерүгә мохтаҗ. Сәнәгать зонасындагы юллар проблемасы сентябрь аенда Мәскәүдә булачак утырышта каралачак. Лейсан Ханова, Руслан Ахунов, Шолы ТВ яңалыклар. 2015 елда Татарстанга су объектларын саклау һәм файдалану өлкәсендәге дәүләт программасын тормышка ашыру өчен федераль бюджеттан 26 миллион 600 сум акча бүлеп бирелә. Бу хакта Россия Федерациясе хөкүмәте сайтында бастырылган документта әйтелә. Барыннан да элек бу акчалар республика һәм муниципаль милек булган, шулай ук хуҗасыз гидротехник корылмаларны капиталь ремонтлауга сарыф ителәчәк. Россия төбәкләренә бу максатка 1 миллиард 600 миллион сумнан артыграк акча бүленгән. Шәһәрне яңартуда бездә катнашырга телибез. Архитекторлар берлеге әгъзалары Наил Мәхдиевка шулай дип мөрәҗәгать итте. Очрашу кичә кич белән тантаналар сараенда оештырылды. Әңгәмә рәсмилек кысаларыннан чыкты. Архитекторлар һәм шәһәр җитәкчеләренең Чаллыны матурлауга кагылышлы фикерләрен безнең хәбәрчебез Лейсан Ханова тыңлады. Сөембика проспектының төзекләндерелгән участокларына яңа павильоннар куйдылар. Алар Пушкин урамы тукталышында да бар. Шәһәрдәшләрнең кайберләре аларны күреп бәяләргә өлгерде инде. Думаю, что лучше будет, и вид лучше, и все будет лучше. Так что все нормально. Шолының архитектурасына үзгәрешләр кертелә. Тукталышлар исә аларның дәвамы. Бу эштә архитекторлар берлеге әгъзалары да катнашырга тели. Әлеге телекләрен алар кичә Наил Мәхдиевка да ирештерде. Где-то мы видим определенные проблемы. Без кайбер урыннарда проблемалар, икенче урында исә перспектива күрәбез. Шәһәргә яңа җитәкчелек килде. Шуңа күрә без үз хезмәтебезне тәкъдим итәргә телибез. Чаллыда Россия архитекторлар берлегенең бүлеге оешуга 35 ел. Архитекторлар фикеренчә, карарларны бер кеше генә кабул итәргә тиеш түгел. Рустам говорит, чтобы не было решением одной персоны. Рөстәм Нургалиев әйтүенчә, карарлар коллектив рәвештә кабул ителергә тиеш, чөнки архитектура өлкәсендәге хаталар бик кыйммәт бәя сорый. Архитекторлар арасында шәһәрне төрле төсләр белән бизәүгә каршылар да бар. Очрашуда бу хакта да сүз булды. Әмма шәһәр советы депутаты һөнәре буенча архитектор Илдус Камаловны шәһәрнең генераль планы үтәлмәү бурчы. Бу инде 10 елга якын дәвам итә ди ул. У набережных Челнов сегодня, как ни странно, нет набережной. Элеватор тавыннан алып без су буенча йөзеп бардык. Биек йортлар юк диярлек, яр буен 1-2 катлы коттеджлар тутырган. Шәһәр үзәгендә җирләрне шәхси кешеләргә таратып бетергәннәр. Архитектурага кагылышлы хаталар булмасын өчен архитекторлар шәһәр төзелеше советына кертелергә һәм мэрия каршында архитектура советы оештырылырга тиеш. Архитекторлар Наил Мәхдиевка шундый тәкъдимнәрен җиткерде. Ул исә үз чиратында мондый советның кирәклеген белдерде. Тик архитекторлар да китереп биргәнне генә көтеп йөрергә тиеш түгел. Капитальный ремонт жилых домов уже все известно. Вы не спите на ходу, значит все, никто ничего не принесет. Если за город
Архитекторларга эшләрен күрсәтү өчен тагын бер мөмкинлек. Алар Җиңү паркының мемориаль өлешенә конкурста катнаша ала. Бәйге ачык булачак, анда чаллы гына түгел, Мәскәү, Санкт-Петербург сталары да катнашырга тиеш. Ләйсән Ханова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. Ана капиталын шәхси балалар бакчасы өчен түләргә рөхсәт итәчәкләр. Бу хакта федераль законга төзәтмәләр кертелде. Белгечләр билгеләп үтүенчә, бу дәүләт балалар бакчаларына урын җитмәгән гаиләләр өчен яхшы матди ярдәм булачак. Шәһәрдәшләр бу хакта нәрсә уйлыйсың? Сораштыру үткәрдек. Балалар бәләкәй булганда әниләре өйдә утыра, тоже акча җитми бит инде, бер әти генә эшләгәч. Ярый инде шул садикка да кулланырга, садиклар өчен түләргә дә. Считаю, что нет. Миңа калса юк, ана капиталы акчаларын зуррак нәрсәгә сарыф итәргә кирәк. Торак шартларын яхшыртуга, белем алуга мәсәлән. Ә балалар бакчасы түләүләре өчен пособияләр, субсидияләр бар бит. Ана капиталы бер яктан әйбәт, ләкин икенче яктан шул ук торыр урыны булмагач, бала табып кына буламыны инде. Балага условия кирәк яшәргә, шартлар тотарга кирәк. Шул вакытта гына шин камил кеше шәхес булу өчен җитәләр. Пенсия фондының белгечләре халык арасына чыга мобиль офис иртәгә 18:16 йорты ишек алдында эшләячәк. Белгечләр шәһәрдәшләрнең пенсия билгеләү, ана капиталына кагылышлы һәм башка сорауларына җавап бирә. Күчмә клиент хезмәте кичке 4-тән 7-гә кадәр эшләячәк. Шәһәрдәшебез Антон Лоското Бразилияда үткән WorldSkills дөнья чемпионатында катнашты. Ул бүген төнлә белән Чаллыга кайтты. Антон Россия җыелма команд составында Татарстаннан бердән-бер кеше иде. 1 ел элек станоклар көйләү юнәлеше буенча политехника көллиятын тәмамлаган. Хәзер Каида инженер-конструктор белгечлеген үзләштерә. Шул вакытта көллиятта лаборант булып та эшли. Дөнья чемпионатында алган тәэсирләрен Антон хәбәрчебезгә дә уртаклашты. Бразилиядан Мәскәүгә, аннары Чаллыга, шәһәребезгә әле төнлә генә кайтуына карамастан, Антон Лоскутов инде бүген станогы артында басып тора. Шәһәрдәшебез Бразилияда эшче һөнәрләрен популярлаштыру максатын күздә тоткан WorldSkills дөнья чемпионатында катнашты. Тяжело, очень тяжело это было. Чемпионатта катнашу бик авыр булды. 4 көн буе бернинди тәнәфессез ярыштык. Россия гомуми нәтиҗәләр буенча 14нче урынга чыкты. 2 ел элек Лейпцигта узган чемпионатта 41нче урында иде. Быелгы нәтиҗәләребезне алга китеш дип саныйм. Россия җыелма командасы составында 32 кеше, алар 28 юнәлеш буенча чыгыш ясаган. Ә бу алтын медаль ирекле ярыш нәтиҗәсе. Командага робот ясауда тиңнәр булмаган. Ә инде төп ярышларда шәһәрдәшебезгә шактый авырга туры килгән. За эти 3 дня нужно было сделать 3 детали. 3 көн эчендә мин 3 деталь ясарга тиеш идем. Алар катлаулы. Беренче көнне үк эш коралым ватылды. Миңа аны көндәшләремнән сорап торырга туры килде. Кешеләр арасында мөгамәлә яхшы иде. Һәркем һөнәри осталыкта гына көндәш булды. Антон, конечно, наша гордость, безусловно. Антон һичшиксез безнең горурлыгыбыз. Аның уңышларында остазы Ратнов Артем Александровичның да өлеше бик зур. WorldSkills чемпионаты 2019 елда Казанда үтәчәк. Антон анда эксперт буларак катнашырга җыена. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, Чаллы ТВ яңалыклар. Әміне шәһәрдәшебез Зоя Гаус бөтен Россия чемпионатында республикадан яклачак. Пенсионерлар арасында компьютерда эшли белү усталыгын ачыклаучы чемпионат Казанда 24 һәм 25 августта үтәчәк. Анда барлыгы Россиянең 71 төбәгеннән һәм 6 чит илдән 150 кеше катнаша. Татарстанда инде 2007 елдан бирле пенсионерларны компьютер серләренә төшендерү буенча системалы эш алып барыла. Бу юнәлештә 8 төрле программа эшли. Ел саен 3000-гә якын кеше курсларда укып чыга. Буларны искә алып, оештыручы чемпионатны Казанда үткәрү турында карарга килгән. Ярышларда пенсионерлар тормышта кирәкле булган белемнәрен сынаячак, аларның хөкүмәт электрон сервисларыннан файдалана белү, офис программалары белән эшләү, презентациялар ясау буенча осталыкларын тикшерәчәкләр. Әлеге һөнәр ияләреннән башка шәһәребез матур һәм чиста булмас иде. Бүген КамАЗ мәдәният йортында иң яхшы ишегалды җыештыручы һәм иң яхшы сантехник бәйгесенең район этабына йомгак ясадылар. Бер ай дәвамында хезмәткәрләрнең эшен бәяләделәр, шулай ук иң яхшы ишегалында да билгеләп киттеләр. Атазавод районында иң-иңнәр исемлегендә кемнәр икәнлеген безнең хәбәрчебез ачыклады.
КамАЗ мәдәният сарайында автозавод районы буенча иң яхшы хезмәткәр исеменә лаек булганнарны тәбрикләделәр. Сантехник Виктор Новиков беренче урынны алды. Рамил Җамалетдинов икенче дәрәҗәдәге диплом иясе булды. Эш тәҗрибәсе зур, авыр булса да һөнәремне яратам ди ул. Сантехник эше җиңел эш түгел инде, анда эшләргә кирәк. Действительно, анда тырышырга, халыкны уважать итәргә кирәк, начальствоны уважать итәргә, нәрсә әйтеп инде. Эшләргә. Бәйгедә катнашучыларның һәрберсенә мактау грамоталары һәм акчалата бүләк тапшырдылар. Сантехниклар нинди сыйфатларга ия булырга һәм нинди таләпләргә җавап бирергә тиешлеген ай дәвамында махсус комиссия билгеләде. В первую очередь смотрела, чтобы не было жалоб от населения. Беренче чиратта халыктан шикаятьләр булмаска тиеш. Заявкаларның вакытында үтәлү-үтәлмәвен дә тикшердек. Подвал эш урынын карадык. Хәтта сантехникның ничек киенүенә дә игътибар иттек. Ишегаллары һәм чәчәк түтәлләре дә игътибардан читтә калмады. Автозавод районында үз осталыкларын бакчачылар, муниципаль учреждение вәкилләре дә күрсәтте. Дворов благоустрой действительно становится все больше. Төзек ишегаллары елдан-ел күбәя. Йортта яшәүчеләр үзләре дә ишегалларында ясалган матур конструкцияләргә, утыртылган чәчәкләргә игътибар итәләр. Үзләре дә бу бәйгеләрдә теләп катнашалар. Район конкурсын узганнар шәһәр күләм этапта көч сынашачак. Финал җиңүчеләре һәр елдагыча чәчәкләр фестивалендә игълан ителә. Быел ул 29 августта булачак. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз илемисен белән саубулашам, исән-имин буласыз. Фирменные магазины Теплос. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. 20 августа в 18 часов в ДК КамАЗа состоится семинар по очищению организма по методу профессора Волкова. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар